Альбина, мен үзең турында таныштырып китү мөмкинлеге сиңа әлеге безнең сериал турында әлбәттә ничек килеп ләгүең, ролең, кызыклы мәгълүматлар көтәбез синнән. Мин Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында 3нче сезонымны эшлим. Шушы сериалга мин очраклы рәвештә генә килеп лектем. Безнең театр өлкән буын артистлары катнашып, күпмедер сериалда төшеп, анда инде кызлар кирәк диделәр һәм инде миңа элемтәгә чыктылар. Үз ролема килгәндә мин кастингка баргансыңдыр, шулаймы? Юк. Юкмы? Юк, мин кастингка барып тормадым. Миңа сүзләремне инде WhatsApp аша, телефон аша җибәрделәр дә, мин ятлап килеп, сериалда төштем. Ролема килгәндә мин бизнес-вумен дип әйтсәк, дөресрәк булыр. Бизнес-леди. Мин барлык серләрне ачып бетермим, үзләре тамашачылар карарлар һәм бәяләрләр дип өметләнәм. Субханаллах, һичшигебез юк. Кастингка килмичә генә үтерлек булгачтын димәк өчен, чынлап тиешле дәрәҗәдә башкаргансыңдыр. Синең талантыңны тиешле югары дәрәҗәдә бәяләп чакырганнардыр. Һичшигебез юк. Үзем Казан кызым Альбина. Әйе, Казан кызы. Танышуыбызга шатбыз. Хәзер без Альбинаның бәхетен сынайбыз, хөрмәтле тамашачылар. Игътибарыңны экранга юнәлт. Сайлап әйтин безгә. Кайсысы ошый? Әлеге бәхет мизгеленнән синең җиңәчәгең төп нәтиҗәләргә йогынты ясаячак, билгеле булачак җиңәчәгең. Башкача. Мин инде барлык уен коралларын да яратам, ләкин күңелемә баян. Гормон. Итальян гармон. Итальян гармон. Әлбәттә, безнең татар халкы. Тыныш кына, диккәт белән уйнаган Альбинабыз 20 балын алды да һәм 60 итеп түгәрәкләп куйды. Субханалла, субханалла. Менә кызлар. Альбинаны котлыйбыз һәм Рәхмәт. Сәхнә сине көтә, Альбина. Рәхим ит, җырлык әле сәхнәсе синеке бүген.
Рәхмәт сиңа, Альбина. Әлеге җыр белән тапшыруыбызны тагын да ямьләндереп җибәрдең. Шундый синдән ниндидер башка төрле нур шәшелә, ихласлыгың сизелә. Рәхмәт, Альбина. Рәхмәт. Күпләрнең үзенең фамилиясе белән, үзе белән гашык иткән кызыбыз Альбина Гашауллина. Бу алкышлар сиңа. Рәхмәт. Рәхмәт сиңа. Һәм инде уеныбызга төп нәтиҗәләр ясар вакытта килеп җитте, хөрмәтле тамашачылар. Беренче уенчыбыз Ләйсән Гатауллина 40 балл иясе. 40 балл дуслар, 40 балл. Икенче уенчыбыз Айгөл Шакурованың 20 балл. Өченче уенчыбыз һәм инде тапшыруыбызның җиңүчесе Альбина Гашауллина. 60 балл иясе. Татар җырын югары зауык белән башкарып, милли моңларыбызга мәхәббәт тәрбияләгән өчен дигән истәлекле мактау дипломы белән бүләкләнә безнең җиңүчебез. Тәбриклибез сине, Альбина. Рәхмәт сиңа. Барысы өчен дә бик зур рәхмәт. Киләчәктә рольләрегез тагын да яктырак булсын, тагын да матур-матур иҗатыгыз белән безнең милләттәшләребезне сөендереп яшәргә насыйп булсын, ешрак күрешергә насыйп булсын. Җырлап яшик дуслар, җырлап яшик. Рәхмәт. Дөнья матур, дөнья рәхәт. Исәнлек минем. Мөхтәрәм дуслар, бүгенге җыр бәйрәме тапшыруыбызны тәмамлар вакытта килеп җитте. Бүген бездә кунакта Яңа гасыр каналының иҗат җимеше булган Алмаш сериалында катнашкан актерлар булдылар. Без аларның һәрберсенә дә җыр сөюче тамашачылар исеменнән исәнлек, саулык, уңышлар телибез. Үзләренең җимешләре белән һәрвакыт сөендереп торсыннар иде безне. Ә Яңа гасыр каналы яңа кызыклы фильмнары белән шатландырып торсын. Ә сезгә, хөрмәтле тамашачылар, үзебезнең иҗат төркеме Алимә һәм Азат Кәримовлар исеменнән исәнлек, саулык, күңел тынычлыгы теләп, сау